Игілікке не жете. Түбәнкамыдағы Яңарыш Хәйрия фонды түзүчеләр бистәсендә урнашкан Иман Нуры мәчетенә азык-төлек тартмалары тапшырды. Әлеге җыелмалар шәһәрдә яшәүче хәйриячеләр ярдәме белән туплана һәм мохтаҗларга өләшенә. Тулырак алдагы видео язмада. Ярмалар көн багышмайы макарон ризыклары тәм-томнар, азык-төлек җыелмаларында озак саклана торган продуктлар. Бүген тартмаларны төзүчеләр бистәсендә урнашкан Иман Нуры мәчетенә алып киләләр. Хәйрия чарасын Яңарыш фонды оештыра. Біздің Нижнекамскіда бик мархаматлы кішілер көп. Простой кішілер продукты жиып, мұнда тарата бар енді. Бик зор рахмат біздің Нижнекамск шағардашларыбызға үзләре шын көңілден беріп жиялар мына торговый центрларда, анара келіп біз тарата. Күчтәнәчләр күп балалы гаиләләргә, ялгыз пенсионерларга һәм физик мөмкинлекләре чикле кешеләргә тапшырылачак. Тартмаларны тарату белән Аллаһ йорты имам хатыйбы шөгыльләнәчәк. Бу җылда пакетлар алып, шуны сават итеп, шулай итеп, мохтаҗларга, ятим балаларга һәм дә өйләренә хәтта алып килеп ирдәшәбез үзебезнең хәләҗебезне хатын белән. Азык-төлек алучылар исемлеге халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау идарәсе тарафыннан төзелә. Җыелмалар адресатларга шушы көннәрдә барып җитәчәк. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар.